районда біз комиссия белән шешелгән үсентеләрнең торышын тикшерәбез. Комиссияда төрле хозяйстволарда бөтен хозяйстволарында тикшереп чыгабыз. Төрле хозяйстволарда төрлечә. Әйтәсе килә, кайсы хозяйствода технология сәбәпле ителгән, минераль удобрениялар кергән, вакытында шешелгән. Хозяйстволарда теге природа гына, засуга гына бәйләп булмый. Эшләгән хозяйстволарда действительно игенең торышы берме-бер яхшырак, дөресен әйткәндә. Инде бүген район буенча безнең бит инде 2 еллык, һәр вакыт 2 еллык карма әзерләйдек. Быел пешәннең яшамасы бик аз, шуның өчен арышларны, ягадан булган шушы моногалиткаларны, күп еллык үләннәрне бүген сенажга салырга кирәк. Әгәр дә шушы моментны упускай итәбез икән, карма белән кытлык булырга мөмкин. Шуның өчен бу елга менә без как ветеран бөтенләй йөреп чыгып, менә хозяйстволарны йөреп чыккачтан, һәрбер хозяйствога әйтәбез нәрсә эшләргә кирәк, нинди мероприятиялар, нинди чаралар күрергә кирәк, һәрбер хозяйствога отдельный подход, менә шуларны без әйтеп, аларның торышларын нинди состояниедә икәнен әйтеп үтәбез менә шул. Бүген инде район буенча шешелекләрне кабул итү комиссиясе эшли. Хуҗалыкларда инде полный цикл эшләнелгән дип әйтәбез, инде яңгыр көтәбез. Хуҗалыкларда да, хуҗалык белән хуҗалык арасында да аерма бар. Ашлаган, агросила җирлеген карадык, кай хуҗалыгын карадык. Кайда ашлаган, анда игеннәр уңышын әйбәт дип көтәбез инде, булыр дип көтәбез, тагы бер яңгыр гына кирәк дип. Инде сенаж салу башланды хуҗалыкларда, бүгенге көндә 6000 тоннага якын сенаж салынды. Алган арышларны, арыш алган җирләргә инде бүгенге көндә судан карап, чәчеп, малларга, кышкылыкка азык туплау өстендә эшлибез. Безнең 24 меңнән артык мал бар районда. Бөтенесен дә югалтмыйча, һәм дә инде экономикасына зыян китермичә чыгар өчен бүген терлек азыгы кирәк. Шуның өстендә бөтен көчне куеп эшләргә кирәк.